Xayrlı kun dostlar. Bugün men Gülşişa Gayfetdinova Kamal Teatrı video gündəliginin 7-ci betini açam. Bugünkü çıkarılışta men sizge iki zor vakiga hakkında söyleyecekmin. Onlarning birisi uzgan jumgada uzdi, endi ikinchisi mana bulurga tura. Нәрсе турында әйтүемне шамалagansızdır дип уйлыйм. Ражный урядниклар аяк астында излеп яшәгән кара урманнарда качкын булып яшәүнең артыграк күрән балалар. Менә 52 ел инде менә шушында менә качкын булып яшим. Sen de şey yapsın Seyfi baba. Hey balam. 75 dollar bir baba. Birinchi январь kunni Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Ринат Таҗетдиновка 75 яшь тулды. Ринат Таҗетдиновны тамашачыларга тәкъдим итеп тору кирәксез эш. Моны аның театр һәм кинодагы 50дән артык роле башкара. Миңа ашандылар. Инде 1 февраль көнне театрның зур сәхнәсендә бөтен театр, аның дуслары һәм иҗадын сөючеләр зурлап, күңелле итеп танылган артистның 75 яшьлеген билгеләп үттеләр. Ринат абыйны Айгөл Хәйри, Искәндәр Биктахиров, Илсаф, Салават Фәтхетдинов һәм әлбәттә инде дуслары һәм хезмәттәшләре котлады. Ринат абый, сезне тагын бер кат юбилеегыз белән котлыйбыз. Сезгә озак гомер, сәламәтлек. Без сезне бик тә яратабыз. Хәзер икенче вакыйгабыз хакында. Бик тиздән 8 февраль көнне Камал театрының кече сәхнәсендә үзенчәлекле премьера. Норвегия драматургы Йон Фассе пьесасы буенча җәйнең бер көнендә дип аталган спектакль күрсәтеләчәк. Исегезгә төшереп китәм. Махсус кече сәхнә өчен дип куелган әлеге спектакльдә 6 персонаж бар. Төп роль хатын ролен Татарстанның халык артисты Люция Хәмитова башкара. Хатынның яшь чагын Ләйсән Файзуллина, дус кызын Алсу Каюмова уйный. Дус кызының ире Алмаз Гараев, инде дус кызының яшь чагын мин уйныйм. Үткән чыгарылышта без сезгә спектакльнең режиссеры Фәрит Бикчәнтәев белән әңгәмә үткәргә вәгъдә биргән идек. Әмма уңышсызлыкка очрадык. Режиссер премьера алдыннан сөйләшмим дип кырт кисте. Жоқ, инде давай. Кирәкми мине премьера алдыннан башламак. Ярыймы? Бермисең? Юк. Юк, вакыт юк минем бу кызлар пьесаларда. Үзебезне кызыксындырган сорауларны спектакльдә төп рольне башкаручы Люция Хәмитовага бирергә булдык. Андый рольне әле уйнаган юк иде, дөресен әйткәндә. Бу пьесаны беренче укып чыкканда мин каядыр югалып та калдым, каядыр аңламадым да, чөнки ул бер зур монолог булып бара. Монда хатын-кыз үзенең тормышында булган вакыйгаларын искә төшереп сөйли. Һәм уйлап куйдым, ничек моны сәхнәләштерергә мөмкин. Сәрдә инде һәр кешегә якын темалар. Монда мәхәббәт, ир белән хатын мөнәсәбәте, ялгызлык. Мин уйлыйм, ул каядыр менә тамашачыга да якын, аңлаешлы тема. Һәм ышанып каласы килә, менә бу әсәр үз тамашачысын тапсын иде ди. Менә иң авыры шул булды, текст өйрәнү. Аннан соң икенчесе, минем героиня монда күбрәк партнерларым белән түгел, тамашачы белән аралаша. Мин аларга каядыр менә үз язмышымны сөйлим. Менә ансы да бик авыр. Кече сәхнә, каядыр бик якын, күзгә күз. Менә ансы да бик авыр минем өчен. Менә шулар инде.
Җәйнең бер көнендә спектакленең премьерасы 8, 9, 10 һәм дә 19 февраль көннәрендә Камал театрының кече сәхнәсендә узачак. Премьераны түземсезлек белән көтәм. Сез дә шулайдыр дип уйлыйм. Ул чыннан да яңа һәм үзенчәлекле. Өстәвенә бу пьесаның Россиядә беренче тапкыр куелышы. Шулай итеп, бүгенге видео көндәлегебез тәмам. Мин сезнең белән хушлашам һәм дә театрыбызда, премьераларыбызда көтеп калам. Сау булыгыз. Инде бу хатыбыз безгә Ширмешән районыннан килгән Ринат абый. Сезне чын күңелебездән тагын бер кат юбилеегыз белән котлыйбыз. Сезгә озын-озак гомер, сәламәтлек, балаларыгызның бәхетен күреп яшәргә язсын. Без дә шушы теләкләргә кушылабыз һәм киләсе җырыбыз сезнең өчен. Рәхәт, картлык, яңадан иҗат уңышлары телим. Чөнки иҗат ул бер вакытта да туйдырмый. Әйбәт булганда. Беләсезме, таләпчән кырыс вакытта кырыста була белә ул. Язасың ба? Кинерсе. Мен сразу таки көз алдынан басты. Ол дневниклар. Бит карадым, ол дневниклар. Жүнсезрәк булган сайын кызык була шуңа күрә.